porque no estés sola, sientes soledad. Soy tu compañero, tu humanidad. I'm shuffling. Тамашачылар, bu biyuni boshqardilar Tuman өлкәсенең Татар яшьләре бердәмлеге. Bu бию багышлама Габдулла Тукайның 100 елына, чөнки 26 апрельдә аңа 100 ел булды. Безнең инде акция бара, татарча сөйләшәм дигән сорауларыгыз, ләкин татарча сөйләшергә өйрәнәсегез килсә, менә шундый значоклы кешеләрне эзләп табыгыз. Алар сезгә бөтенесен дә әйтер. Зур рәхмәт.